Кадерле әнкәй һәм әткәй, еллар узган сайын, әти-әни кадере тагын да кишәя, йөрәкнең иң түрендә урын ала икән. Бүген сезнең парлы тормышыгызның көмеш туе. Еллар сынавына бирешмәгән олы мәхәббәтнең, хөрмәт, ышанычның чагылышы булган матур көнегез. Иске Кулатка районы Яңа Кулатка авылында яшәүче әти-әниебез Рамил һәм Гөлфия Амировлар инде 25 ел бергә иңне-иңгә куеп матур гомер кичерә, дип башлана алда язган уллары Рәис, кызлары Гөлшат, кияүләре Илнур, кодалары Дамир Тәүфикович, кодагылары Минҗия Мөхәммәтшевнаның котлау хаты. Ике күрше авыл балалары, Яңа Зимница авылы кызы һәм Яңа Кулатка авылы егете бер-берсен бик яшьли табып мәңгелеккә гашык булдылар. Икесе дә чын авыл балалары булу сәбәпле үз тормышларында гомерлеккә авыл белән бәйләделәр. Билгеле, аларны күп гаиләләрне сыман ук гел матур һәм тыныч кына булган көннәр көтмәгән. Авырлыклар да җитәрлек алларында чыккан. Иртәдән кичкә кадәр икесе дә авыр эштә булып, ике балаларын безне тырышып аяк өскә бастырдылар. Икебезне дә белемле итәргә тырыштылар. Бүген аларга карап сокланабыз да, бар кылган игелекләре өчен рәхмәтләр дә укыйбыз. Шул кадәр еллар бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныч кирәк. Үткәннәре матур, бүгенге көннәре бәхетле, киләчәкләре өметле аларның. Бер тамчы суны икегә бүлешә белә торган зирәк акыллы. Күз карашларыннан бер-беренең йөрәк авазын тоемлый алучы сизгер күңелле. Без балаларының шушы көндә дә иң зур таянычы булган, иң кадерле кешеләребез сез. Кадерле әти-әниебез. Көмеш туйыгыз белән котлап, сезгә бер-берегезгә таяныч, терәк булып, йөрәкләрегездәге җылы хисләрегезнең ылгайган көннәрегездә тагын да кайнаррак булып, алдагы көннәрдә дә пар канатлы, тигез пар булып, балалар һәм киләчәктә оныкчыкларның игелеген күреп, тагын озак еллар бергә гомер кичерүегезне теләп калабыз. Туган өебез тәрәзәләрендә озак кына утлар сүнмәсен. Ә без кайтканда әткәйнең мунчасы яккан, әнкәйнең тәмле бәлеш исләре чыгарып табыны кырган булсын. Шунардан да олырак безнең өчен бәхет юк ул. 25 ел кулга кул тотынып, пар былбылдай тормыш итәсез. Авыр чакта аумас терәк булып гомер йомгакларын сүтәсез. Ә без сезгә карап сокланабыз, ихтирамлы сезгә карата. Лаек парларның сез иң гүзәле, сезне күңел шуңа ярата. Гомер буе язсын иде безгә әти, әни диеп дәшәргә. Кайгы күрми, бәхет, шатлык белән бергә озак яшәргә. Хөрмәтле Гөлфия апа һәм Рамил абый, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз, кабул итеп алыгыз. Nazlı сүзләреңнән акылымнан язама күрәмесең. Ярсу йөрәгемне, тормыш юлларымны, бар дөньямны нурга күмәсең. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Dünya матур ямеле, син булганга җаным, сине генә эзләп сөйгәнгә. Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем.
гына Син бит миңа бик тә кадерле Моңлы бер җыр булып күңелемә кердең Яшик мәңге жуймый кадерне Син минем сулашым Күз нурыма кояшым Güzelim matturım Көмешең алтыным Ходай биргән язмыш бүләге